Римма Сайфетдинова. Соғыш қайтауазы. Дұшман яуы. Ой, сен қара соғыш. Үзілді бит сенде ғұмырлер. Бүркіт кебек ирлер башын салды. Ашылмыша қалды бүрілер. Көклер аяз еді. Кишлер айлы. Йөрәкләрдән шыр моңы алды. Кара булып булып килде хәбәр. Тетрәндереп имен таңымны. Сөйгәннәре белән саубуллашып, ир-егетләр яуга атлады. Без кайтырбыз диеп китте алар. Ә күбесе кире кайтмады. Әнкәләре көтте балаларын. Яшь хатыннар көтте ирләрен. Йылмайып үлделәр батырлар. Саклап калып, газиз илләрен. Күпме сабый ятим калды җирдә. Йөрәкләргә салып мең сагыш. Кайтавазың гына булып кал син безгә. Сынама син безне, башка язмыш. Канлы яшьләр белән килде җиңү. Аяз күктә кояш балкыды. Сәламләде гүя сер бирмәгән. Батыр җанлы кыю халкымны.